Esenmisiz эфирде яңалыклар чыгарылышы студияда Лилия Гатина олғатыба койбір темалар турында кыскаша. Qozon Adler poyezdi halakatga uchradi. Buning sababi nida? Havo turishi nacharroq bo'lgan sayin o'ngishda ozroq bo'la. Hozir jilak-jimishni nindi beyadan olib bo'la. Qobat maktabga o'qishini maktabga jiyu ko'pmiga tushashak. Qozon Adler poyezdi halakatga uchradi. Volgograd өлкәсендә Гремячая Котельниково станцияләре арасында 491 Qozon Adler пассажир поезды халакәткә очрады. КамАЗ белән бәрелеште. Йөк машинасы йөртүчесе тимер юл аркылы чыгу урынына килеп кергән. Машинист ашыгыч тормоз кулланган, ләкин шулай да бәрелешүдән кача алмаган. Нәтиҗәдә пассажир поездның 9 вагоны рельстан чыкты. Поездда шулай ук ярышчылыдан килгән 18 бала һәм аларны Делегация из детской школы хореографического искусства номер 17 направлялась на международный фестиваль-конкурс детского и юношеского творчества «Хрустальный дельфин». Пострадавших среди челнинцев нет. Они направлены в город Котельниково для временного размещения. Исполнительный комитет нашего города находится на связи с руководителем делегации. Bu мәсьәләне хәл итү белән башкарма комитетның мәгариф идарәсе җитәкчесе Рөстәм Хуҗин шөгыльләнә. Бәрелеше вакытында Qozon Adler поездында барлыгы 800дән артык пассажир булган. Барлыгы 55 кеше хастаханәгә озатылган. 140ка якын пассажир имгәнү алган. Кайнар элемтә номерын сез үз экраннарыгызда күрәсез. Hava торышы начар булган сайын уңышта азрак була. Hava шартларының үзгәреп торуы җиләк-җимеш һәм яшелчәләрдә чагылыш тапкан. Әйтик, май кыраулары аркасында күп культуралар зыян күргән. Алар арасында алмагачлар, чияләр һәм сливалар да бар. Бакчачылар сүзләренчә, алар бөтенләй юк диярлек. Салкыннар аркасында кара карлыган кура җиләге крыжовник азрак җыелган. Булар барысы да бәягә ничек тәэсир итә? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Быел җиләк-җимеш культураларының уңышы шактый түбән диләр эшмәкәрләр. Кара карлыганга бәяләр арту аеруча нык сизелә. Температураның кискен үзгәрүе аркасында бөреләр зыян күргән. В этом году у нас своей местной смородины и вишни нету, если у кого-то есть в малом количестве. Если раньше мы продавали ведрами, у нас выходило там 5-литровая ведерко 1500 за килограмм, это за ведро. Сейчас у нас 1500 стоит обычное 3-литровое ведерко, это вот такое маленькое. И про вишни то же самое. Почти в половину у нас цена поднялась. Хәзер читтән килгән җиләкләр генә саталар. Голубикага килгәндә бу сезонда аның бәясе 1000 сумнан да түбән төшми. Бу 2023 елның шул ук чоры белән чагыштырганда 300 сумга күбрәк. Кара җиләкне боз һәм кар юк иткән, хакларның үсешенә шулай ук башка факторларда йогынты ясаган. Мәсәлән, эшче куллар җитмәү аркасында логистик чыгымнар һәм хезмәт өчен түләү кыйммәтләнде. Ашлама бәясе дә артты һәм әлбәттә һава торышы да үз төзәтмәләрен кертте. В прошлом году у нас, например, даже Азербайджан, Узбекистан, помидоры были 200-250 мы продавали, в этом году 350. Также на абрикосы повлияла цена. Тоже сейчас у нас абрикосы продают 250-350. В прошлом году продажная цена была 150 рублей. Кискен суыту яшелчәләрнең тышкы кыяфәтенә дә йогынты ясый. Әйтик, җирле кыярлар туры булып үселмәгән, шуңа күрә аларга ихтыяҗ зур түгел. У нас, например, свой сад, огород, и огурцы и помидоры тяжело растут. Помидоров еще до сих пор нету. Поэтому приходится приходить на рынок, покупать, и цены, естественно, стали дороже, чувствуется. Где-то в 2 раза все дороже. То есть все, что мы раньше покупали, например, помидоры, огурцы, даже эти овощи, и то стали намного дороже. Про ягоды я уже вообще молчу. Я хотела купить смородину, она стоит 1800 килограмм. 800 рублей самая дешевая. Поэтому, да, чувствуется, что урожая в этом году мало. Әлегә эшмәкәрләр бәяләрнең кайчан төшәчәген әйтә алмыйлар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Кабат мәктәпкә яңа уку елы башланырга әле тагын бер айдан артык вакыт бар. Шулай булса да, күп кенә тияниләр уку әйберләрен сатып ала башлады. Сатучылар сүзләренә караганда, шулда мондый тенденция 2нче ел рәттән күзәтелә. Укучыны мәктәпкә җыю күпмегә төшәчәге белән безнең иҗат төркеме дә кызыксында.
Кызы җәйге лагерда ял итә, ә үзе отпускта. Әлеге уңайлы форсаттан файдаланып шәһәрдәшебез Диана Красильникова уку кирәк яракларын алырга булган. Чиратларда тормас өчен ажиотаж башланганчы бу эшне соңгы көнгә калдырмаска булдым ди ул. Приобрела в основном письменные принадлежности, предметные тетради. Такой основной ассортимент. В принципе, к школе мы уже сейчас готовы. Осталось докупить портфель, но это уже попозже, наверное, вместе с дочкой будем выбирать. Хәзер 12 битле дәфтәрләрне күпләп алалар. Сатучылар әйтүенчә, мондый дәфтәр һәр вакыт кирәк. Аларга ихтыяҗ узган ел белән чагыштырганда 10%-га арткан. Июльдә мәктәп букчаларына да сорау булган. Уртача мәктәп кирәк яракларына бәяләр 7%-га арткан. Барысы да инфляция дәрәҗәсендә ди кибет хезмәткәрләре. 48 листов, например, они как стоили в прошлом году тетради, так и остались стоить 24,90, там 39,90. Такая же цена и осталась, как в прошлом году. А на зеленые тетради немножко выросли цены. Если в прошлом году зеленая тетрадь, допустим, в клетку стоила 7,90, в этом году она стоит 8,90. Кибет хезмәткәрләре сүзләренә караганда, баланы мәктәпкә әзерләүнең бюджет варианты 1000-1300 сумга төшәчәк. Бу башлангыч мәктәп өчен. Форма һәм букчаны исәпкә алмыйча. Әлеге бәягә дәфтәрләр, пенал, ручка, каләмнәр, технология һәм изо дәресләре өчен кирәкле әсбаплар, көндәлек тышлыклар керә. Роза Хабибуллина, Эльмира Гайнуддинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Һәм тагын су җылыту өчен чәйнекләр һәм савытлар әзерлибез. Яршылыда 30 июльдән опрессовканың 5-нче этабы башлана. Алда тагын 2 этап кала. Гидравлик сынауларының 4 этабын үткәрү өчен кайнар су туктатылган күп фатирлы йортларның 98% вакытыннан алда кайнар су белән тәэмин итү системасына тоташтырылган. 16 июльдән 189 торак йорт, 12 мәктәп, 11 балалар бакчасы, 14 сәламәтлек саклау учреждениесе кайнар сусыз калды. Нәтиҗәдә 10 хилафлык ачыкланган, шуларның 5-се магистральда, ә 5-се в квартал эчендәге челтәрләрдә. Кимчелекләр барысы да юк ителгән. Эшләр Яңа шәһәрнең 10-нчы комплексында җылылык камераларында эретеп ябыштыру эшләре бара. Шулай ук әлегә җылылык челтәрләрен чыгару белән бәйле эшләр аркасында 14,05 йортында кайнар сусыз кала. Туган көнгә санаулы көннәр калып бара. Инде 1 август көнне Күңел радиосы үзенең 27 еллыгын билгеләп үтәчәк. Энергетик мәдәният йортында бер сәхнәдә Айдар Галимов, Иркә, Фирдус Тямаев, Гөлнас Асаева, Данир Сабиров һәм башка популяр артистлар чыгыш ясаячак. Әмма бу әле барысы да түгел. Күңел радиосы традиция буенча үзенең туган көнен яраткан тыңлаучылары белән уздыра. Бу елда искәрмә түгел. Оештыручылар сүзләренчә, бәйрәм концертыннан тыш тамашачыларны тагын бер сюрприз көтә. Шулай ук безнең мөслим якларында, Актаныш якларында яшәүче радио тыңлаучыларыбыз өчен дә яңалыгыбыз бар. Әлеге яңалыкны инде безнең Чаллыда яшәүче радио тыңлаучыларыбыз мөслимлеләр дип әйтик, Актаныш якларыннан килеп биредә яшәүчеләр, тормыш итүчеләр, алар концерт барышында ишетерләр. Бу юлы Чаллы халкына һәм шәһәр кунакларына үзләренең җырларын Айдар Галимов, Иркә, Фирдус Тямаев, Гөлнас Асаева, Раяз Фасыйхов һәм башка популяр артистлар бүләк итәчәк. Быел күңелгә 27 яшь һәм шушы уңайдан без татар эстрадасының иң яхшы артистлары белән бергә, мәсәлән, алар арасында Фирдус Тямаев бар, Иркә, Данир Сабиров, Марат Яруллин һәм башка күп кенә безнең танылган җырчыларыбыз. Алар белән берлектә зур матур чара тәкъдим итәчәкбез. Туган көнгә санаулы көннәр калып бара. Бәйрәм концерты 1 август көнне кичке сәгать 7-дә Энергетик мәдәният йортында узачак. Рәхим итегез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин, сезнең белән сау булашам һәм барчаларыгызга да уңышлы атна телим. Компания «Толла». Металлопрокат и стройматериалы. Все для водоснабжения, отопления и канализации. Резка и рубка металла. Звоните 77 02 39.